Безнең яшьләребез нәрсә белән шөгыльләнәсе килә, шул яктан һәрберсе үзенең урынын табып, үзенең кайда барасы килә, шунда барып инде кисләрен үткәрергә мөмкин. Әйтәсем килә инде менә безнең районда гына эшли 5 халык театры, менә ул театрлар инде абзай биләмәсендә дә бик матур бүген эшләп килә инде, абзайның үзендә дә. Менә бүген монда Алагузда да менә кызлар чыгыш ясадылар. Алар һәрберсе дә шул театрда катнашалар. Мин нәрсә әйтәсем килә инде, балаларның спорт белән заниматься, спорт белән шөгыльләнүчеләре килсә, бүген көнне безнең районда площадкалар эшләнгән һәм алдагы көндәрдә дә эшләнәсәк инде, анда инвентарьлар алынып, безнең яшьләребез шунда барып үзләренең вакытларын үткәрергә мөмкин. Моны нәрсәгә әйтәсем килә инде, безнең бүгенге бик көчле илдә инде, үзебезнең менә авылларыбызда дип әйтәм инде, яшьләр бик эш булмаганнан һәм барга урын булмаганнан дип сүз табып, бик инде менә эшүгә, аракы суына инде бик салынып та киткәннәре бар. Шуңарга инде мин бөтенсендә бүген әйтәсем килә инде, кемнең үзенең урынын табып барырга телисе килсә, шундай урыннар эшләнгән, ялкаламыйса гына барып шөгыльләнергә була инде. Икенче әйтәсем килә, безнең бик районыбызда талантлы халык яши. Менә елны башлап ибәрдек бит инде, гаилә елы дип, район мәдәният йортында асып ибәрдек ул елны. Һәм бүгендә ул безнең гаилә елы эстафета булып, биләмәдән биләмәгә, авыл советыннан авыл советына тапшырылып, бүген көнне бик матур итеп үтеп бара инде. Безнең ул бәйрәм башланды Иске Мөхәммәд авылында, менә бүген үзегездә күрдек, мөнәҗәгать укып, бик матур итеп башланып, һәм бүген көнне Түбән Кыйгы авыл советы биләмәсенә килеп итте. Алар инде ул эстафетаның яртысы үтеп бара, яртысы үтеп китте, һәм Эләүзә советына, безнең абзай советында инде, авыл советында ул бәйрәм бик матур итеп үтте. Һәм ул бәйрәмнән башка да икесе бәйрәмнәрдә мин әйтәсем килә, безнең абзай авыл советының халкы бик әүдем, бәйрәмнәр үткәрергә яраталар, бәйрәмдә йөрергә яраталар. Һәрбер авылында ел башыннан башлап ниндидер сара үтте инде. Абзайның үзендә дә, мәсәлдә дә бүген менә Алагуздабыз. Шуңарга сезгә бик зур рәхмәт әйтеп үтәсем килә инде. Менә бүгенге көн әйтәсем бүген көн белән менә мин әзрәк монда ниләр килгән инде, котлап үтеп, бүген көнне котлап үтеп, бүгенге бәйрәмне оештырганнар өчен хакимият исеменнән һәм ветераннар советы исеменнән рәхмәтемне әйтеп үтеп китәсем килә. Кыйгы районы советы исеменнән Фатихов Салимян Галимяновичка бик зур рәхмәт әйтеп, шул рәхмәт хатын биреп үтәсем килә. Рәхмәт авылдаштар. Районына Хәдисә Акрам. Быел бит гаилә елы, без традициягә керттек инде. Һәрбер гаиләдә бала туган гаиләдә хакимият башлыгы исеменнән рәхмәт хатын тапшырып үтергә дип. Бүгенге хатны инде менә үзем белән алып килдем.
һәм Рәйлә Гафурияновна белән Ранис Фаргазовичка тапшырып үтәсем килә. Һәм рәхмәт хаты хакимият башлыгы. Шундай ук рәхмәт хатын безнең имамыбыз Валиев Ишберди абзыйга. Хатны Галиева Рафиля Сафиуллина. Һәм рәхмәт хатын Хайруллина Разилә Сафиуллинага бирелде. Allah razı olsun. Лукманова Гульшат Ишатовна. Гульшат вакытын ерләбисе шуенде спектакльләрдә да бик нык катнаша, безнең кыйгыйлар сәхнәгә дә килеп күренә. Шуңа бик зур рәхмәт. Яндурина Алсу Гафурияновна. Сайфуддинова Резида Салаватовна. Тагы да Алавыз авыл халкына Фатихова Наиля Нажиповна һәм Фатихова Роза Сабировна. И Хажиева Илсия Салимяновна. Һәм бөтен Алавыз халкына бик зур рәхмәт. Маша итеп бергә йыелышып, сез үзегезне күрсәттегез инде. Һәм бөтен Алавыз халкына рәхмәт белдереп үтәсем килә инде. Сез үзегез менә җыелышып, матур акса йып инде әйттеләр бит инде 45 мең ике атнасында йыелган үзегезнең авылыгызны матурлап, баша итеп алдагы көннәрдә дә бергәләп матур яшәргә язсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт Рамил Кабирович. Хәзер үзе бирәбез Кыйгы районы имам мөхтәсибе Базулин Салават хәзрәткә рәхмәт. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу ала расулина Мухаммадин ва ала алихи ва асхабихи аджмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, газиз кардәшләрем. Без менә бүген бик матур Алавыз yerində очраштык. Бу матур сарауны ни өчен үткәрәләр? Аңлыйбыз инде. Бүген көндә безнең гаилә проблемасы дип әйтәбез инде, аны мәшәкать дип әйтсәк тә була. Ул безнең күңелебезгә инде тынычлык бирмәй. Әмма инде аның сәбәбен дә беләсез. Һәм дә инде әйтеп үтәбез, гөреф-гадәтләр, гөреф-гадәтләрне искә алабыз ни өчен? Алар югала башлады. Һәм дә инде гөреф-гадәтләребез безне кем икәнебезне саклап килде, нинди халыгыбыз икәнен саклап килде. Әмма бүген көндә без аны оныта башладык. Һәм дә инде насихат. Иң яхшы насихат ул дин насихаты, ислам динин насихаты. Шунсын инде гөреф-гадәтләребезнең насихатлары. Алар барысы да безнең өчен файда, һәм дә шифа, һәм дә мин аны күп вакытны әйтәм, аптека кебек. Аптекага кергәнсеңдә менә сез беләсез, нинди дарулар юк. Бер баштан гына ничә төрле дару бар. Әмма аны дөрес итеп кулланыр өчен безнең имамларыбыз бар, муллаларыбыз бар, хәзрәтләребез бар. Аллаһга шөкер. Аллаһга шөкер, бинабыз бар, мәсҗидебез дип әйтәбез инде. Без анда барып, өйрәнергә, насихат алырга, үзебезне төзәтергә бар шартлар да Аллаһга шөкер бар. Әмма инде үзебезнең күңел инде теләге кирәк. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Адәм баласы үзенең теләген белдерми тормыйса, Аллаһ Тәгалә тормышын үзгәртмәс ди.
Менә шуны әйтәсем килә. Кардәшләр, безнең ата-бабаларыбызның тормышында бик авыр хәлләр үткәрделәр вакытында, 100 ел эчендә. Әмма бүгенге көндә зарланырлык урын юк дип тә әйтергә була, алар белән сагыштырсак. Әйтәбез инде акса юк, әйтәбез инде бу сәбәп, теге сәбәп. Әмма менә бу инде шарада, бу менә мәҗлесебездә утырган улы абыйларыбыз, улы апаларыбыз бар. Бүгенге көндә алар яшь вакытта, бала сакта нәрсә үткәргәннәрен алар сөйләсәләр, инде бу аларның сөйләүләреннән йөрәкләребез авырта. Әмма бүгенге көндә андый замана түгел. Шуның өчен диндә дә әйтелә, адәм баласын хезмәт, эш, тырышлык кеше итә. Моны элек әйтә торганнары теория Дарвина белән маймундан да кешерәгән эш белән дип. Әмма безнең иске борынгы китапларда әйтә, Адәм галәйһиссәламне yer өстенә төшергәс, Аллаһ Тәгалә аңа биргән суха һәм дә үгез биргән йенне йыртып, шунда ашык сәсеп беренче ризыгын табырга. Җәннәттә ди Адәм баласы үзенә зыян китергәс, инде имтихан ителеп бу ергә төшергән. Шул yerдән дә яратылгансың, шул ергә килеп кайтырсың, һәм дә шул yerдән мия явап бирер өчен яңадан да терелерсең дигән. Әмма инде yer безне ашата, yer өчен мәңге көрәшләр булган, без бүгенге көндә yerның кадерен дә онытабыз. Һәм дә инде безнең инде борынгы ата-бабаларыбыз әйтәбез инде бик яшисә үселмәсәләр дә, әмма малсызлык белән яшәгән. Бүгенге көндә малсыз белән яшәргә безнең мөмкинлекләребез бар. Шуның өчен дә әйтәсем килә, үзебезнең еребезне, үзебезнең яшәгән урыныбызны яратып, аны саклыйк, һәм дә инде гаиләбездә тәртип урнаштырыйк. Бүгенге көндә әйтәләр инде шундый заман, инде кызы анасын белмәй, улы атасын белмәй дип. Монысы барысы да үзебездә. Әгәр дә тырышабыз икән көйләргә, әйбәтләргә, ул безнең хәлдә. Әмма шунысын да әйтәсем килә, менә без намаз укыйбыз, намазга өйрәнгәндә иң кыскак сүрәләрне ятлыйбыз. Шунда да иң кыскак сүрәсенең бер аятны әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим, инна шани'ака хувал абтар. Яки бу Кәүсәр сүрәсен күбебез белә. Инде улларыбыз да белә, яшьләребез дә өйрәнде. Бу аят әйтә дөрестлектә ди, динне саңга сукмаган кешенең нәселе касыгады. Яки инде менә без шул